Сәлам малайлар һәм кызлар. Бүген йокыдан мин бер уй белән уяндым. Җәйбез инде үтеп бара, ә минем су кыйнганымда юк. Әйе, әлеге вакытта телевизор караучылар арасында бардыр андыйлар. Көне буе интернетта утырып, җәйне дә күрми каласыз бит. Менә җырчыларыбыз барысына да өлгерә бугай. Клиплар да төшерәләр, ял да итәләр, хәтта өйләнешеп, кияүгә чыгарга да вакыт табалар. Атнаның соңгы яңалыкларын, җырчыларның тормышын алдагы ярты сәгатьтә күрсәтергә тырышырмын. Ә бүгенге программада Илдар Әхмәтов туган нигезендә косметик ремонт оештыра. Ришат Фазли-Әхмәтов таугы клипын төшергән. Алина Шәрипҗанова кайчан кияүгә чыга. Гөлназ Батталова Мәскәүдә ГИТИСка укырга кергән. Яңа клип трейлерын Илназ Бахтан кабул итәрбез. Татар музыкаль авангард премиясе, ә кунакта күпләрегез сорау буенча Салават Минниханов. Илдар Әхмәтов җәйге ялларын туган ягы Тукай районы Буйырган авылында уздыра. Һәм ни гаҗәп, артист авылда ял итсә, хатыны Ландыш белән улы Ислам бүгенге көндә Казанда. 2 атна эчендә Илдар туган йортының тышкы ягын сайдинг белән тышлау өчен үз өстенә алган. Туган нигездә бүгенге көндә җырчының әти-әнисе, әбисе һәм кыш көне симереп, җәй көне ябыга торган карт песи яшәп ята. Илдардан ни өчен хатыны белән улын шәһәрдә калдыруын сорагач, мин эшләгәндә янда чуалып йөрмәүләре яхшы дип шаяртты. Шулай да үзләрен бик сагына икән. Өйнең каршы ягын гына сайдинг белән тышлап бетерәм дә, Казанга якыннарымны күрергә кайтып киләм диде ул. Ә сез җырчыларны җырлап кына йөри дип белдегезме әллә? Өйдә салалар, әти-әниләренә дә булышырга өлгерәләр, барысына да җитешәләр. Тупыллардан мамыгыша шәһәр урамнарында адаштырып китмә мине яшьлек бураннарында. Күзләре күзедә үзгәрешләр эзләде. Kütmәгәндә кабат сине очраттым юлларымда өзелгән көй яңгырады күңелем кылларында. Күзләре күзедә үзгәрешләр эзләде. Кирпик какмый, күзләре күзедә үзгәрешләр эзләде. Үзгәрешләр эзләде. Эстрадада елдан артык чуалган Ришат Фазли-Әхмәтовның да тәүге клибын күрәсе көннәр килеп җитте. Барыгызга да таныш Акшымыртта Оксирин җырына клипны үзебездә Татарстанда төшергәннәр. Казаннан да ерак түгел хәтта, Залесны якларында. Клиптан әллә ни сюрпризлар көтмәскә кушты җырчы. Булып торуы хәерле диде. Ришат белән клипта төп рольдә шулай ук Фәридә исемле модель кыз да төшкән. Аңлавыгызча, клип мәхәббәт турында. 3 көн дәвам иткән съемка вакытында Ришат үзен чын актерларча хис иткән. Клипның үзен ай ярымнан күреп булса, мин үз чиратында премьерага кадәр аның трейлерын күрсәтергә тырышырмын. Миңа җиңел яшәүләр, син булсаң янарымда, түбән
Köpekli baş yemin dizlenip ağlarında El yarı sin ışıradın yaşlı gibi tanın arında Balbalın bulup sayrarga Küngelimi tallarında Küngelim tallarında El yarı sin ışıradın yaşlı gibi tanın arında Balbalın bulup sayrarga Küngelimi tallarında Küngelim tallarında Rəhmət yazmış illərine Işraşdırğan yollarga Sina dağın rəhmətlimin Minim üçün tuğanıga Əli yarı seni ışıradın Yaşlı gibi dağın arında Balbalım bulup sayrarga Küngelimi tallarında Küngelim tallarında Əli yarı seni ışıradın Yaşlı gibi dağın arında Balbalım bulup sayrarga Küngelimi tallarında Küngelim tallarında Balbalım bulup sayrarga Küngelimi tallarında Küngelim tallarında Küngelim tallarında 28 iyul künni Alina Shiribjanovanың da nikahına 1 yıl була икән. Күйеүнең исеме Айдар. Үткән программабызда без алар турында әйткән идек инде. Туйга килгәндә яшьләр бераз сабыр итәргә булганнар. Шулай да алдагы 2013 елдан да соңга калдырмабыз диделәр. Бәлки ел башында ук өйләнешерләр. Алина белән Айдарның танышу тарихы да кызык тоелды. Алар машиналары белән Бүкедә торганда танышканнар. Дөресрәге егет Алинаны күреп беренче адымнарын ясый башлый. Ләкин уңышсыз. Алина телефон номерын бирмәгән егеткә. Шунысы гаҗәп, Айдар кызның танылган җырчы икәнен ул вакытта белмәгәндә. Шулай номерсыз калган егет югалып калмыйча үзенең профессиональ мөмкинчелекләрен файдаланып, ул Эчке эшләр министрлыгында хезмәт итә, Алинаның номерын барыбер эзләп тапкан. Мәхәббәт тарихының ахырын инде беләсез. Нишә кышлар үтте, нишә язлар килде, ак күлмәкләр килде, киясен сөеп үләгеттең, мине ялгыз иттең, авыр миңа ничек түзәсең, агым сулар булсам, Öşer kuşlar bulsam Gizer idim Kükne dingezine Dirlep yangan küngel Gazaplanna bugün Görerişin barı dersine Sine kıdam irkem Günde düşte görem Ni kaytmı Татар эстрадасында шундый тенденция бар. Безнең Казанда бераз кайнап алгач, кайберләре рус яки чит ил шоу бизнесына тартыла. Мәликә Мәскәүдә, Иделия Америкада, Ширатта Гөлназ Батталова. Дөрес, җырчы кызны мәскәүлеләр үзләре күреп алып чакырганнар. ГИТИС уку йортының кафедра җитәкчелеге Гөлназны Йолдызлык фестивалендә Казанда күргәннәр һәм үзләрендә укырга тәкъдим иткәннәр. Бәхетен сынар өчен яр җырчы ризалашкан. Шулай итеп бүген Гөлназ Мәскәүдә экзаменнарын биреп, ГИТИС студенткасы булган. Дөрес, читтән торып белем алачак. Шунысын да әйтергә кирәк, бүгенге көндә ул Казан мәдәният университетында 4нче курста укый. Әле моңа өстәп экономика һәм идарә институтында да белем ала. Менә шундый молодец ул безнең. Ә киләчәктә Гөлназ үзен Мәскәү мюзиклларында чыгыш ясаучы якты йолдыз итеп күрә.
Уңышлар телик аңа. Ике язмышта эзләдек эзләрен юкка, ләкин ялгышма. Күзләрең, сүзләрең бушка, соңгы сулышта. Хыялымны әйтмәм сиңа башка. Күпме яралар түздем, язмыш юлымда көттем. Еллар айырды безне. Күктән йолдызлар янмай, балыклар хисләрне каплай. Күктән тамчы булып намаз һәм юмас мин барган эзләрне. Ике язмышта эзләдек эзләрен юкка, ләкин ялгышма. Күзләрең, сүзләрең бушка, соңгы сулышта. Хыялымны әйтмәм сиңа башка. Ике язмышта эзләдек эзләрен юкка, ялгышма. Күзләрең, сүзләрең бушка, соңгы сулышта. Хыялымны әйтмәм сиңа башка. Body so hot like I'm a body to make you so dirty. The world is so body, body so hot like I'm a body to make you so dirty. The world is so body. Сизмә җылы хисләремне, әйтмә назлы сүзләреңне. Рәнҗеп онытмам сөюне. Күктән йолдызлар янмай, балыклар хисләрне каплай. Күктән тамчы булып намаз һәм юмас мин барган эзләрне. Җырчыларның интернеттагы тормышларын атна сайын күзәтеп килгәндә, гадәттә ВКонтакте социаль челтәрен күзәтә идем. Бүген бераз рәсмилек өстәп, аларның сайтларын карап чыгарга булдым. Хәзер генә ул йолдызлар белән контактта аралашып, соңгы яңалыкларын күзәтеп була. Әлек һәрбер җырчы үз сайтын булдырырга тырыша иде. Шулай итеп, кайсы җырчының үз сайты бар икән. Диля Нигъматуллинаның сайты nigmatulina.ru адресы буенча урнашкан. Бизәлеше буенча сайт бик тә кәттә күренә. Флеш системасында эшләгән веб-ресурста җырчы турында барлык мәгълүмат та бар диярлек. Илмира Нагыймовага сайтны фанатлары бүләк иткән. Әлегә информация саны чикле. Шулай да җырчының интернеттагы визит карточкасы ролена яхшы бара. Визит карточка дигәннән DJ Razikның сайты нәкъ та шул визит карточканы хәтерләтә. Анда бары тик бер генә бит. Концертлар оештыру өчен номер һәм e-mail гына бирелә. Калган мәгълүмат контакттагы официаль группада диелгән. Зөлфәт Зиннуровның сайтын ру доменында эзләмәсәгез дә була. Бу адрес буенча болгарлар турында электрон журнал урнашкан. Ә җырчы Зиннурның сайты zinnur.su. Сайт ике телдә алып барыла. Һәм карап чыкканнан соң күптән администраторның кулы тимәгәне күренә. Казан егетләре сайтын группа солисты Айдар Әгъләмов үзе төзегән. Бер яктан айрым кешегә акча түлисе юк, икенче яктан үзең булдыра алганда нигәле кешегә ялынырга. Минем дә сайтым бар. 3 ел элек djayvas.ru адресын дус егетләрем туган көнгә бүләк иткәннәр иде. Һаман да аны яхшылап эшләргә вакыт юк. Шуңа да баш биттә һаман минем туган көн котлавы. TMTV каналы сайтын төнлә йокыдан уятып сорасалар да беләсездер инде. Шулай да тагы бер кат исегезгә төшерим әле. tmtvonline.ru. Бу сайтка керү һәрбер телевизор караучының зур бурычы. Синеке дә. Татар музыкаль авангард премиясе өчен көрәшүче чираттагы номинантларны игълан итәре вакытта җитте дуслар. Алдагы атналарда программабызда иң яхшы ир җырчы, иң яхшы хатын-кыз җырчы һәм иң яхшы төркем номинациялары белән таныштырган идек. Алар өчен тавыш бирү әле дә булса дәвам итә. Исемнәрен искә төшереп үтик әле. Иң яхшы ир җырчы номинациясендә Мөнир Рахмаев, Ленар Сайфиев, Салават Минниханов һәм DJ Razik сынаша. Иң яхшы хатын-кыз җырчы номинациясендә Ландыш Нимаҗанова, Мәликә, Алина Баширова һәм Вероника Кузнецова. Иң яхшы төркем номинациясендә Эссе, Ойфара, Казан егетләре һәм Зөләйлә. Ә бу атнада без иң яхшы дуэтны билгеләрбез. Шулай итеп, иң яхшы дуэтлар номинациясендә катнашучылар Мөнир Рахмаев һәм Вероника Кузнецова. Кояш биектә кабына йөрәкләр, җәй безнең өстедә күтәрә биеккә, китәрбез җирдән кулларны. DJ Razik һәм Сөмбел Билалова. Ярата
Эмиль Айзатулла һәм Мурат Гайсин. Яз килә, безгә мәхәббәт бирә, яшь кызларның йөрәкләре шәберәк тибәт итә. Эссе төркеме һәм Ландыш Нигъмәтҗанова. Мәхәббәт кануннары, мәхәббәт законнары, кем төзегән уйлар. Яратабыз сөеп, тик сине өйрәндек, кайберсе. Номинантларга тавыш бирү өчен 11-31 номерына ТМА сүзе белән башлап, җырчының номерын язып, SMS җибәрегез. ТМА премиясе һәм номинантлар турында тулырак мәгълүмат белү өчен ВКонтакте группабызга һәм сайтка рәхим итегез. Номинантлар арасында премия билгеләүдә актив катнашуыгызны көтеп калам. Чөнки һәр номинантның язмышын нәкъ менә сез билгелисез. Трейлеромания дәвам итә. Җәй көне клиплар төшерү күп булганлыктан, берсе артыннан берсе белән таныштыру авыр түгел. Кыш көне клиплар төшерү саны кимегәч, нишләрбез белмим. Вакыт күрсәтер. Бүгенге клип трейлеры Илназ Бахтан. Бер күрешү үзе бер гомер җырына төшерелгән клип беренче чиратта карап, күңел ачу өчен түгел, уйланыр өчен төшерелгән. Төшерү процессы ярты ел вакыт алган. Режиссеры һәм сценарий авторы Айдар Валиулов. Мәгънәсен кыска гына әйтеп аңлатып булмый. Шуңа да трейлерын карап, клип чыкканын көтәсе кала. Бик күп инде ул бөтен нәрсәдән колак каттым хәзер. Бөтен нәрсәдән бер нәрсә калмады. Әле буларны калганмын әзрәк. Алар белән әйтеп йөрим шунда. Что меня сейчас радует? Җырчы, режиссер, Төнге клуб хуҗасы, Единая Россия партиясының активисты кем турында сүз барганын аңлыйсызмы? Әлбәттә, Салават Миңнеханов. Бүген ул бездә кунакта. Бүген кунакта Салават Миңнеханов елмаеп тора, күңеле күтәренке. Салават безнең күп сөйләшергә ярата. Шуның өчен кыска гына әйтеп җавап бирсә, алдан шулай сөйләшсәк, шәп булыр иде Салават. Сөйләштекме? Сөйләштек. Исәнмесез мөхтәрәм тамашачылар. Айвассалам. Беренчедән рәхмәт әйтәсем килә. Минем монда чакырганыгыз өчен ТМ-ТВ-дә мин беренче тапкыр. Касса тегендә 2000 түләрсең. Сөйләштек. Димәк, Салават, сиңа беренче сорагым шундый булыр, әйме? Шулай кыска әйтеп җавап бирергә тырышырсың. Соңгы яңалыклар. Соңгы тапкыр кайда булдың, кем белән булдың, ни эшләдең һәм нәрсәгә? Менә шушы дүрт сорауга җавап бирәлсең минем. Минем әйтеп китәсем килә. Менә безнең Азнакайда релакс клубы бар. Инде ул берничә вакыт ябылып торды һәм 13 июль көнне беренче тапкыр безнең менә ачылып китә һәм кубок вечеринкасын эшлибез. Инде 14 июнь көнне суббота без Мамадышта кубок вечеринкасын эшлибез. Менә кубок вечеринкасы дисең, әйме? Әлеге клубта узачак шаралар, дискотекаларның идеясын кем бирә? Бармы синдә аерым арт директор дигән кеше, бармы синдә креатор? Яисә без үзебез реклама белән шөгыльләнәбез һәм инде кубок вечеринкалар һәр вакыт актуаль. Чөнки менә хәзер салютлар атасыңмы, син инде эффектлар эшләсәң дә, җәйге көндә бик актуаль ул кубок вечеринкасы. Менә Салават, син үзең бүгенге көндә күп өлкәдә эш итәсең, күп өлкәдә өлгерәсең, күп өлкәдә үзеңне күрсәтәсең, әйме? Синең бу табигый халәтеңме? Менә син тумыштан ук шундый актив булып тудыңмы? Яисә шушы заманның тәэсирендә син барлык җиргә дә өлгерергә тырышасыңмы? Беләсеңме, Айвас, минем идеяларым бар һәм аларны мин тормышка ашырам. Андый мөмкинлекләр бар.
Һәм менә бүгенге көндә инде без Гөлназ Солтанова синең тапшыруыңда бер тапкыр күрдем инде син бу яңалыкны әйттең. Гөлназ Солтанова сагыну җырына клип төшерә башлыйбыз инде. Ул бик матур клип булырга тиеш дип уйлыйм. Без дә шулай уйлыйбыз. Инде сез аны күрерсез инде Алла бирсә биргән булса. Димәк, бүгенге көндә Салават Миңнеханов безнең җырчы, клиплар режиссеры, клуб директоры, аңа өстәп эшмәкәр. Тагын Всё. Матур мыек белән сакал иясе, минем кебек. Салават, менә син инде бүгенге көндә беребезгә дә сер түгел, күп кенә масса күләм чараларда моның турында сөйләде. Якынча 10 ел буе бер кыз белән очрашасың. Өйләнмичә 10 ел очрашасың, әйме? Моның сыры нидә? Һәм тагы бер сорау, шушылай 10 ел буе гармонияда шушы кыз белән мөнәсәбәтләрдә торуның сире нәрсәдә икән? Мин инде гармонияда дип әйтә алмыйм инде, конечно. 10 ел бу моның нинди сире дип сорауга, мындачыннан да ниндидер сире юк. Просто без бер-беребезне бик каты яратабыз диген. Без бик озакладык инде, күп кенә журналистлар миңа сорау бирәләр, Салават, нәрсә эшләп өйләнмисең? Мин бу сорауга җавап бирә алмыйм. Мин андый сорауны сорарга да җыенмаган идем. Мин синнән сорадым сирен генә. Белмим, сирен әйтә алмыйм мин. Бүгенге көндә безнең Миңнеханов, Рөстәм түгел, Салават Миңнеханов Татарстан Республикасы президенты булса, беренче эш итеп нәрсә эшләр иде? Мин беренчедән бәлки менә безнең хоккеистларыбыз, футболчыларыбыз бар. Мин беренчедән медицинага игътибар итер идем һәм безнең Германиядә, Израильдә булган табибларны республика бюджетыннан акча выделять итеп инде әлбәттә аларны шунда эшкә чакырыр идем. Чөнки бүгенге көндә безнең медицинага бик нык игътибар итә. Син футбол, хоккей турында сөйләшә башладың. Үзең берәр спорт төре белән шөгыльләнәсеңме? Мин тренажерный залга йөрим, анда әзрәк гантельләр белән шөгыльләнәм һәм менә күбезенчә минем кич белән сәгать 7-ләрдә барга туры килә. Бүтән кардио тренажерлар, русча әйтмәшле, заняты. Шуңа күрә сәгать шул вакытта аэробика бара. Мин аэробикага керәм, анда инде кызлар гына, ләкин миңа анда бик та ошый, мин арттан басам. Кызлар гына булганга күрә. Мин иң арттан басам һәм алар белән спорт белән шөгыльләнәм. Менә сиңа бә. Салават, спорт турында сөйләшеп алдык барасы инде. Дәүләт сорауларын да күтәрдек. Сөйләшәк әле без шоу-бизнес турында. Бүгенге көндә син бик актив кайныйсың шушы Казанда шоу-бизнеста. Һәм менә читтән күзәтеп торганда, үзеңнең иҗатың гына түгел, читтән күзәтеп торганда, татар шоу-бизнесы бүген нинди хәлдә, нинди үзгәрешләр кирәк, нинди үзгәрешләр булды соңгы 5 елда. Менә шуның турында фикерне ишетәсе килә сине. Минем бу мәсьәлә турында күп сөйләгәнем бар. Шуннан да менә безнең бер 20 ел элек безнең эстрадабызда революция булды. Татар эстрадабызда менә Салават Закиевчлар, Хания Фәрхиләр, Габделфат Сафиннар килеп чыккач, монда чыннан да теге формат концерттан яңа формат килде һәм инде 10 ел элек, 9 ел элек безнең яңа формат чыннан да менә тагын бер революция булды. Эстрадабызда безнең япь-яшь җырчылар килеп чыкты һәм шул сәттә синде һәм мин дә шул вакытта килеп чыктым һәм яңа безнең проектлар килеп чыкты. Инде ул безнең татар дискотекалары. Безнең бит башта татар дискотекасы дигәндә кеше көлә иде. Сез нәрсә шаштыгыз мәллә? Без сез татар дискотекасына ничек кеше җыя аласыз дип. Бүген көндә безнең Казанда гына берничә, бер 5тән артык татар дискотекалары һәм күп кенә регионнарда бу татар дискотекалары бар. Бүгенге көндә безнең эстрадда менә мин күреп торам, шибәр, япь-яшь, талантлы җырчылар килеп чыкты, алып баручылар да. Шул ук вакытта бу инде әлбәттә аранжировщиклар да, композиторлар да, язучылар да. Менә элекке вакытларда алар берничә генә булса, ниндидер монополия булса, хаклар белән алар уйнасалар, бүгенге көндә выбор бар. Һәм тамашачы безнең бүген тыңный һәм яшьләр инде әлбәттә шушы татар теленә тартыла. Безнең менә милләтчеләребез күп тапкыр татар теле турында сөйләгән иде. Менә татар теле мәктәпләрдә һәм башкалар. Бүген көндә безнең телевидениеларда күбәеп китте. Менә әйтик, TMTV ачылып китте, Майдан каналы. Бу чыннан да безнең тамашачыларыбыз өчен зур әйбер һәм ниндидер яңа һәм мин беләм кайсы җирмында киселәчәк обязательно, кайсы фраза. Шуның өчен тагын дәвам итеп шуны әйтәсем килә. Салават, син әйттең сайлау бар дидең, ниме? Шул вакытта бар безнең конкуренция да, ниме? Менә татар дискотекалары арасында
Һәм бу чыннан да алга таба тагы да үсәчәкме синеңчә? Әлбәттә, минем уйлавымча, безнең эшмәкәрлек турында да сораулар бик күп әйтик. Безнең муниципалитетларыбызда эшмәкәрлекне ныгайтырга кирәк, эшмәкәрләрне чакырырга кирәк, чөнки конкуренция булганда качество дигән сүз дә килеп чыга бит. Сыйфат. Шуңа күрә безнең эстрадабызда да безнең җырчылар күбәя бара икән, әлбәттә анда качество да килеп чыга бит. Чөнки Там бер катлаулыбыз сыйфат дигән сүз ул. Әйе, сыйфат, чөнки менә шу булган формат белән генә кешене ашатып булмый. Нәрсәдер ниндидер кеше барыбер ниндидер яңалыкка тартыла. Менә шушы яңалыкны син үзең шәхсән алып керергә тырышасыңмы, алып керәсеңме, һәм кергән нәтиҗәләрең бармы? Ничек әйтергә микән? Сез бит беләсез минем стильне, мин инде стильдә җырлыйм бит. Чыннан да безнең менә татарский попса дигән әйбер бар инде бит. Ул коммерческий проект, чөнки ул сатыла, концертларда карыйлар, билетлар да сатыла, аларны чакыралар да, ләкин нигәдер менә минем ниндидер яңалык кертәсем килә. Бәлки ул кайбер чакта плагиат та булгалыйдыр, ләкин яшьләр тартылсын өчен без ул стильдә эшлибез. Без инде бизнес итеп аны карамыйбыз, без аны яңа проект итеп хис итәбез. Бүген мин беренче тапкыр Тыма программасында клип төшерүче, клип режиссеры белән әңгәмә алып барам. Шуның өчен мин үзем дә кызыксынганлыктан клип төшерү белән, әле көндә беренче адымнарны ясап киләм, режиссер буларак. Синнән сорыйсы килә. Нәрсә эшләргә шушы яшь режиссерга, нәрсәдән башлана клип төшерү процессы? Беренчедән әйтик, менә сценариларыгызны язгансыз икән, обязательно утверждать итәргә тиеш. Җырчы беләнме, кем белән? Җырчы белән, бәлки заказчик белән инде бит. Утверждать бөтен договор основасында бөтен әйберне эшләргә кирәк, чтобы никаких недоразумений не было в последующем бит. Шын татар программасы бездә Тыма, дәвам итәбез. Шуңа күрә шуннан башларга кирәк, сценарийларны язып инде әлбәттә, утверждать итеп, аннары площадкаларны карап, артистларны карап, шуннан төшерү башлана инде. Юк, менә иң беренче чиратта сценарийны кем язарга тиеш аны? Сценарийны яза режиссермы, аерым сценарист язамы? Аны кем яза? Менә син бит режиссер дисең, Дэвид. Син режиссер буларак та, сценарист буларак та катнаша аласың. Аларның үзләренең сценарийлары булса, син режиссер буларак кына катнаша аласың. Инде монда ничексез сөйләшәсез. Менә сала синең үзеңнең ничек башланды әлеге режиссер юлың? Син бер көнне йокыңдан уяндың да, миңа клип төшерергә кирәк дидеңме? Әллә исә шушы идеяңны сиңа җырчы килеп салават, бәлки син минем клипны төшерерсең дип әйттеме? Ничек башланды? Мин дә бер 20 яшьләрдә телевидениегә эшләргә кирдем. Мин анда 3 еллап эшләдем, оператор буларак та, оператор видеомонтажа буларак та, журналист буларак та. Анда инде минем күп кенә без клиплар төшердек, алар инде, конечно, шундый примитив, гади гына булды. Аннары беренче клиптан соң инде без менә Кырымга барып диңгез ярында клипын төшердек. Шундан соң инде мин бүтән клипларны үзем төшерә башладым. Син үзеңә үзең төшерәсең алса. Чөнки минем синең белән бит Айдар Габдрахманов белән дә төшергән клипым бар. Айдар Габдрахманов белән дә менә хәзер тагын бер клип өстендә эшлибез. Аның өстендә Стивен Спилберг белән. Анда шулай ук Айдар Габдрахманов белән төшерәчәкбез. Примитив сорау булуына карамастан, әлеге җәйне алсак, менә җәйнең инде уртасы җитте дияргә булаймы? Җәйнең беренче яртысы нәрсә белән шөгыльләндең дә син һәм икенче яртысын нәрсә белән уздырачаксың шушы җәйне? Җәйнең беренче яртысында инде безнең әлбәттә шул сабан туйлар, шабашкалар булды инде. Хәзер инде 20 июль көндән инде Рамазан ае, анда инде без Алла берсә уразаларны тотып, аннары августтан соң инде әйбәт кенә үзебезнең клипларны да төшерә башлыйбыз, әкрен генә. Булай инде эшлибез. Нәрсә ди? Эшмәкәрлек белән әйберне сөйләп бетереп булмый. Һәм Тыма программасы, хөрмәтле телевизор караучылар, әле яшь, яңа гына чыккан программа һәм яңа спонсорлар кирәк безгә. Мин программа башында Салават су кыйнмадым дидем. Син бу җәйдә су кыйнырга өлгердеңме әле? Юк, өлгермәдем. Бәлки барырбыз программада су кәүләше Агыйделгә. Мин Агыйделдә, күлләрдә су кырга яратмыйм. Мин диңгездә кыра алам һәм бассейнда су кыра алам. Чөнки минем шундый бер хәл булды. Бер күлдә мин әле чыгыш алдыннан булган иде ул пыялага аякны кистем һәм менә басып кына җырларга туры килде.
Шуңа күрә мин андый белмәгән җирләрдә. Син моңа шу утырып җырлыйдың бит. Без беләбез бөтенебездә. Бу концертта басылып җырларга туры килгән Салаватка. Бер урында гына басып торып җырларга туры килде. Менә син әйтәсең, пыяларга аяк киселде дисең. Мин сине су куенудан курка дип торам. Син йөзә беләсеңме үзең? Йөзә беләм, әйе. 8 ел элек килеп кирде безнең эстрадага Салават Миңнеханов. Ул вакытта әлбәттә син яшь идең, ул вакытта әле шушы тормышны да күреп белеп, кайсы өлкәдә эшлисен белми идең. Ул вакытта синең сакал мыегың юк иде. Һәм бүгенге көндә безнең каршыда эшмәкәр, күп кенә өлкәдә үзен яхшы күрсәтергә өлгергән талантлы, булган, уңган егет басып тора. Ә менә 5 елдан соң Салават Миңнеханов синең күз алдыңда әлбәттә. Нинди булыр икән? Бу турыда уйлаганың бармы? Уйлаган бар, менә әйтик, 1 еллап мин Азнакайда мәдәният идарәсе буларак җитәкчесе буларак эшләдем муниципаль службада. Ләкин нәрсә дисәң дә сәхнә ул тарта. Мин инде уйлыйм, 5 елдан соң мин шулай ук иҗат белән шөгыльләнәчәкмен. Иҗатны ташламаячаксың. Иҗатны ташламыйм. Димәк, менә шундый планнары белән уртаклашты Салават Миңнеханов, ә хәзер инде син үзеңнең киңәшләреңне, үзеңнең тәкъдимләреңне әйтә аласың ТМА программасын караучыларыбызга. Беренчедән мине чакырганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәт һәм ТМА премиясендә катнаштырган өчен сезгә рәхмәт һәм тамашачыларга нәрсә әйтәсем килә. Сайлагы Салават Миңнехановны минем өчен тавышыгызны бирегез, сезгә рәхмәтләр әйтәсем килә һәм якынлашып килүче Рамазан айлары белән котлыйсым килә. Рәхмәт Салават. Уңышлар, сау булыгыз, исән сау булыгыз. Dengiz boylarım, ko'ngil turinde yonib qol. Hamma bo'lsa da men
Татар музыкаль авангард программасы шулай итеп ахырына да якынлашты. Ахырдан әйтәсе килгән сүзем шул. Җәйнең рәхәтен күреп калыгыз. Егетләр, кызлар белән танышыгыз. Су кыйныгыз, ял итәргә онытмагыз. Ә яраткан җырчыларыгыз турында үзем кайгыртырмын. Сезнең белән булды DJ Вас. Пока.